Bir көп yerdim. Өзімнің елini сағынып қайтам her вақытта. Мына өзіңнің яғың, өзіңнің туған елің итүрінде өскен шул қайыннар, миләшләр бар шунында қадірлелер. Күңелемә минем туғандар, бигрәк тә якын шул син. Сусау минем танышы янкеләр башка берни дә кирәкми Фазыл чишмәсе. Аның иҗатында Күллекиме авылының янкеләре, таллары, чишмәләре. Ул шушында үскән. Аннан соң да бирегә гел кайтып йөргән. Кышкыны да кайталар язучылар белән җәйкән инде үзе. Кайтадыр я, ул кайтып шул бирок мөмкин торып китәдер ул иртә белән торгашта физиотерапия ясыйдыр иртә белән һәр көн сайын. Аннан чыгып китәдер ул басу var буйлап, авыл буйлап шулай иттереп, шул кайбер көнне кичкә генә әйләнеп кайта торган ел. Тыкрыкка кергәндә һәр тал кул бирде, дәште танып. Барысы да синдә дәвалый, барысы да синдә табиб. Шулай дип яза Сибгат Хаким үзенең туган авылы Күллекимедәге үзе уйнап үскән урам турында. Хәзер бу урам Сибгат Хаким исемен йөртә, һәм биредә аның йорты да бар. Әлеге өйне Сибгат Хаким үз куллары белән төзегән. Бу йорт Сибгат Хаким Бөек Ватан сугышыннан исән-сау әйләнеп кайтканнан соң салына. Шагыйрь үзе дә киләчәктә аның музей булачагына өметләнгән. Мин аны республика җитәкчелеге каршында күтәрдем. Әлбәттә, музей йорты булса Сибгат Хакимнең истәвенә, шушы мәктәп музееннан кала. Бу инде тагын да Сибгат Хакимнең иҗатын күтәрү булыр иде. Чөнки ул аңа лаек. Күптән түгел генә Татарстан китапханасында тамамлы тәрәзәләр дигән аның китабы чыкты. Һәм менә шуны әз генә күз итеп чыксаң да искә төшереп, Сибгат Хакимнең нинди зур колоритлы шагыйрь икәнен аңлыйсың. Сибгат Хаким тыйнак, сабыр, тыныч холыклы була, ләкин көчле рухлы. Аның сүзләренә кулак салганнар. Шагыйрь турында хатирәләрне барлау өчен мөмкинлек тә туды. Күллекиме мәктәбендә аның яңартылган музее ачылды. Моңарчы ул белем йортының бер бүлмәсендә генә урнашкан була. 40 ел элек аның ачылышында Сибгат Хаким үзе дә катнашкан, экспонатлар белән ярдәм иткән. Быел музейга капиталь ремонт ясыйлар һәм иркен залларга күчерәләр. Сибгат абыйның үзенең өенә бик экспонатлар, Аккош күлендәге дачасыннан да экспонатлар кайтты. Монда искиткеч күп экспонат, 3000 ярымнан артык экспонат булган безнең музейебездә бүгенге көндә. Әллә суы, әллә һавасы шундый, бер авылда күпме шәхес туып үскән. Музейның икенче залында шагыйрь Алена Шагыйрҗан һәм Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәровка урын бирелгән. Биредә аларның фотосурәтләре, шәхси әйберләре куелган. Шаккаткыч. Бер Күллекимедә 2 халык шагыйре, 2 Тукай бүләге иясе туып үскән. Алена Шагыйрҗанның иҗаты бүгенге көндә тупланып, аның сеңлесе тарафыннан җыелып, тупланып, китап итеп, томлыклар итеп, Татарстан китап нәшриятында нәшр ителә башлады. Аллаһы бирсән, ана аның быел инде 2 томы дөнья күрде, киләсе елга тагы бер томы, фатаның 5 томы дөнья күргә тиеш. Сатканлар. Шулмы дигән сымы? Ышанамын моңа мин хымат. Әтнә районы үзенең шәхесләре белән горурлана. Сибгат Хакимнең 110 еллыгы уңаеннан быел Сибгат чишмәсе дигән шигырь бәйгесе дә уздырганнар. Анда 100дән артык кеше катнашкан. Быел инде мин бер килендерләр эзлим дигән әни турындагы шигырен ятлап, мин көтмәдем шуның кадәр мин аны оста башкарырмын дип, һәм ул миңа шуның кадәр зур нәтиҗә бирде. Бу бәйге безнең әлегә район күләмендә генә, икенче елларга инде biz аны, Алла бирсә, республика күләмендә үткәрергә җыенабыз. Һәм безнең төп максатыбыз Сибгат Хакимнең Сибгат Хакимның шигырьләрен һәм аның иҗатын яктырту, пропагандалау, шулай ук татар телендә үстерү. Казан аты Әхмәт төбәге, ул инде элек-электән шундый татарның бөтен мәгърифәтен, мәдәниятенең алтын бишеге булып торган. Һәм без дә менә бүгенге буын иҗат кешеләрдә нәкъ менә шушы дымны үзебезнең иҗатыбызда кулланып, менә шушы җирлекнең шифасын, дәвасын тыеп иҗат итәбез. Нинди генә бик шагыйрь булса да, нинди генә зур урыннарда, кайда гына эшләсә дә, кая гына барса да, ләкин Сибгат абый өчен, Сибгат ага өчен иң якын җир ул инде үзенең туган ягы
күрлекиме булды. Бу көнне Әтнә районының үзәге Олы Әтнә авылында Сибгат Хәкимгә багышланган әдәби музыкаль чара да узды. Аның шигырьләре күп телләргә тәрҗемә ителгән. Үзе исән чагында Казан һәм Мәскәү нәшриятларында татар телендә һәм рус теленә тәрҗемәдә 6 дистәгә якын китабы басылып чыга. Вафаты елында аның әдәби мирасыннан үзе сайлап әзерләп калдырган 2 томлык әсәрләр җыелмасы нәшр ителә. Сибгат Хәким шигырьләре тиз арада көйгә салынган. Аларны халык җырлары дип тә уйлаганнар. Уйчан карашлы, төпле фикерле Сибгат Хәкимнең иҗатын югары бәялиләр. Дәүләт премияләре иясе ул. Шулай да аның иң кадерлесе халык мәхәббәте була. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Әтнә районы, Татарстан Республикасы.